Her авыл җирлегендә кебек, Мөслимдә дә юллар торышын яхшырту актуаль мәсьәләләрнең берсе. Тишелгән, җимерелгән юлларга 2 миллион сумнан артык чокыр ремонты ясалган. Яңарыш аэропорт микрорайоннарында 60 авылында урамнар грейдер белән тигезләнеп кирәк җиргә гравий түшәлгән. Красноармейская һәм Фаиз Рәшитов урамнары киселешендә вакташ түшәп гравий юл салынган. Монда яшәүчеләр өчен бу олы бәхет. Нашы зонада без бик интегеп яшәдек. Беренчедән язын сулар, ташкыннар килеп төшә торган иде. Икенчедән юллар бөтенләй юк әйткәнемчә. Кирзовый итек белән дә йөреп булырлык түгел иде. Машина белән кергән чыгам дигән чиракта да һәр вакыт интегеп кенә кирелә чыгыла торган иде. Кышларын юлы да чистартылмый иде. Менә Аллага шөкер, хәзер бик матур урында яшибез. Монда бассейны да бар, күлләре дә бар, болыны да менә ясалып битеп килә. Һәм ниһаять без инде бик тилмереп көткән эш юл салынды, юл барлыкка килде. Бакча Комсомол урамнарында быел беренче тапкыр 660 метр озынлыгында су линиясе эшләнгән. Безне бик зур эштән, проблемадан коткардылар. Урамыбызга ничә еллар көтеп су керттеләр. Шул кадәрле хәзер җайлы, рәхәт, ишәргә суны читтән ташлыйдыр. Хәзер краннан ашабыз, су йомшак, рәхәт. Бүтән нәрсәгә дә җитә. Политехника техникум артында 2 скважина браулап, төп су трассасына ялгаганнар. Пушкин колхоз урамнарында, Карлыгач балалар бакчасы тирәсендә 168 метр озынлыгында иске трубалар яңа пластик трубаларга алыштырылган. Шушы Карлыгач садигыннан башлап, шушы кырыйндагы булган домнарда су трассасы иске иде. Су трассасы тикшелгәнгә күрә яңа трассага ялгану эшләре бара. Сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексына 600 мең сумга видео күзәтү җайланмасы урнаштыру, яктырткычлар, кече архитектура формалары буяу, аллы-гөлле чәчәк куаклар да үзара салым хисабына алынган. Язын кар эригәндә шактый урамнарны, машина кую урыннарын, су басуын күпләр хәтерлидер. Ситуация кабатланмасын өчен мондый урыннарга дренаж системасы ясалачак. Эшләнәсе эшләрнең берсе безнең менә Күбәләк кырыенда парковка төзеләчәк, 20 машиналык. Ул инде көтелеп тора безнең менә алда. 28 щиток кайтасы бар әле безнең Мөслимгә. 28 щиток ул инде безнең однотипный щитоклар дип атала. Бөтен Мөслимдәге иске, менә уже бузылган щитокларны алыштырып, однотипный щитокларга ясап куеп, безнең инде Мөслим өчен дә проблема нәрсәдә? 20 минутта 30 минутка кадәр сузыла кушылу моментлары. Монда инде бер заман кушылачак бөтен Мөслим. Дәвам иткәндә безнең 200 светильник заказ бирелде аукцион аша. Кайткач инде аларны алыштырып чыгабыз, менә янып чыккан светильникларны. Саны китсәң башкарган эшләр күп һәм күләмле. Авыл зур булгач, аның бер башындагы эшне икенче урамда яшәүчеләр күрмәскә, ишетмәскә дә мөмкин. Җирлектә сезне борчыган мәсьәләләр булса, авыл җирлеге башлыгы исеменә гариза кертегез. Быел булмаса, киләсе елга планга кертелер һәм һичшиксез башкарылыр. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.